Мамадыш, Биш Бармак КВН командасы. Борығыздан бик яқшы бұлы. Егетлер әгерді дус екен, аларның дуслықлары ғұмырге. Қазір енді күз алдығызға кетіргіз 2 яқын дус, ғаманың бірсі үйленірге жиыны. Тыңла, достым, шундай хәл булды, өйләнергә мин ойладым. Син шынлап, әллә шаярттың. Дөрес булса, димәк точно шаштың. Тукталинар, шыңлап әйтәм, ул тик мине яхшыга өйрәтә. Мин сиңа әйтәм, аңлатам тик шуны. Ул тикшереп, ашар синең мазгаңны. Телефоныңны карап, ул синең башыңны ашап, һәр көн сайын тикшереп, һәм әле тагын берне бирер. Салган көннәрдә булыр, аннан соң ул аптырат, нәрсә генә эшләргә икән соң бүгенге көндә. Достым, зинһар, киреләнмә, вакыт җитте сиңа өйләнергә. Кемгә өйләним, миңа ошый бөтен кыз. Мин бит яшь, миңа бит всего 30. Хатынның сине ашатыр, носкилар гел чиста торыр. Син бит миңа аны аңлатма. Үзеңнең тормыш турында син уйла. Туйлар көннәре җитер, бөтен акча туйга китер. Туйга килсә 100 кеше, аңа кредитта бирсәләр. Әле шунсы тагын булыр, синең киләчәктә балалар туыр. Тыныч тормыш синең бетә. Хатын икенчесен көтә. Рамиль Агдеев үйленген, Салават Минниханов үйленген, Илдар Шатахов үйленген, Айрат Гарипов үйленген. Кадерле дуслар, безгә явный примерлар. Шуңа күрә үзегезнең тормышыгызны һәр вакыттан бәйләгез. Бәхетле, матур яшәгез. Сезнең өчен чыгыш ясады Биш Бармак КВН командасы. Рәхмәт, дуслар. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99.